Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыруының иҗат төркеме сезне чын күңелдән сәламли. Бүген безнең программада Кешеләр һәм язмышлар Ульян өлкәсендә Мансур Йосыповның төбәк тарихына багышланган чираттагы китабы дөнья күрде. Бик сагындыра, төшләрдә часто күрәбез, постоянно монда әтиләр, әниләр, бабайлар күмелгән бу авылда. Бик килги кели, аларга килеп, дуалар укырга килеп. 5000-нән артык борынгы экспонат. Әрәкәй авылы туган як тарихы музеена 20 ел. Аларның тарихлары бик кызык. Алар күбесе, һәрберсе безнең авылда авыл белән бәйле, авылдашларыбыз белән бәйле. Монда итәкәр 12нче гасырдагы әйберләр дә бар. Оренбург өлкәсенең Бәшир авылында шәҗәрә бәйрәме узды. Биюдә генә, җырлауда гына, сикерүдә генә түгел, әмма үзеңнең тамырыңа шундый зур дәрәҗәдә әһәмият биргән кешеләр бар икән. Төмән өлкәсенең борынгы Кыштырлы авылы тарихы белән таныштырырбыз. 1985 елның записи буенча минең мәтән архивтан караган 124 булган. Анда без 1-2 генә бала булмаган куй, балалар 8-10 булганнар. Кешеләр һәм язмышлар. Ульяновск өлкәсенең зур Ширекле авылында туып үскән генерал, юридик фәннәр докторы Мансур Йосыповның төбәк тарихына багышланган чираттагы китабы әнә шундый исем белән басылып чыкты. Аерым шәхесләр язмышы аша туган авылы тарихын чагылдырган әлеге китапны автор үзенең авылдашлары янына кайтып, күп санлы укучыларга тәкъдим итте. Яңа китапны беренчеләрдән булып кулына алып караучылар арасында үз хәбәрчебез Рамис Сафин да бар иде. Ул рәп дәресләрен өйрәнеп йөри иде, урышкан вакытлар юк иде аны, чөнки ул бик тәртипле семьядан. Авылда кем белән генә сөйләшсәң дә Мансур турына бары тик горурлану хисләре белән генә сөйлиләр. 60 ел гомер итү дәверендә аның өчен әти-әниләрен генә түгел, туганнарының да һәм укытучыларының да бер генә тапкырда йөзе кызармый, киресенчә аны һәрчак үрнәк итеп күрсәтәләр. Ул авылыбызның, районыбызның татарларныкын без Россияда гордость ул безнеке. Любой вакытта кулы сузган булышырга, любой вакытта үзенең ичек әткәндә вакытын, хәлен жәлләминче, үзебезнең татарларга любой вакытта көне-төне кулы сузганыныкы. Кеше яшьтән үк хәрби костюм киеп йөрергә хыялланган егет Совет армиясендә хезмәт итеп кайтканнан соң СССР Эчке эшләр министрлыгының Мәскәү югары мәктәбенә укырга керә. Һәрчак белемгә, яңалыкка омтылучы Мансур башта кандидатлык, соңрак докторлык диссертацияләрен яклый. Гади генә авылның, гади генә гаиләсендә туып үскән үҗәт егет отставкага киткәнче башта СССР, аннары Россия Эчке эшләр министрлыгы системасында эшли. Генерал дәрәҗәсенә кадәр күтәрелсә дә, ул туган авылын, туган нигезен онытмый. Мөмкинлек булганда җәйләрен, ял вакытларында ул читилгә китми, туган авылына ашыга. Бик сагындыра, төшләрдә часто күрәбез, постоянно монда әтиләр, әниләр, бабайлар күмелгән бу авылда. Бик килги кели, аларга килеп, дуалар укырга килеп, күрешергә дуслар белән монда, одноклассникларым минеке күп, дусларым күп. Вот, үземнең учительницаларым әлдә сау-исән пока Аллага шөкер барлары, минең классный руководительләрем, бергә җыелабыз, бергә шунда шурвалар пешерәбез. 4 балалы Рауилә һәм Рауил абый Юсуповлар гаиләсендә балаларны кеше яшьтән үк хезмәткә, кешеләрне яратырга һәм мохтаҗларга булышырга өйрәтеп үстерәләр. Бер вакытта бер малайның лисапетыннан егылып төшкән. Лисапеты кайрылган и егылып төшкән, әйләнеп киткән. Әле Мансур шуның аркасына таккан, китерә шуны, лисапетын бер кулына тоткан, бер малайны янтыгына тоткан, теге кан içinde инде. Егылган бала егылган инде. Шундый кеше ул мир буе кешеләргә булышып торды. Сабый чакта бирелгән тәрбия, тормыш дәверендә алган тәҗрибә Мансур Йосыповны бүгендә озата бара. Әниемнең, улым, хәлеңнән килсә, мөмкин булса ярдәм кирәк кешегә булышып яшә дигән сүзләре бүгендә хәтеремдә ди генерал. Ел сайын 30дан артык бала туучы Ширекледә зак еллар буе мәктәп узган гасырның 50нче елларында салынган иске бинада була. Нәкъ менә Мансур Йосыповның тырышлыгы, үҗәтлеге һәм югарыдагылар белән уртак тел таба белүе зур Ширеклене моннан 5 ел элек мәктәпле итте дә инде. Бүген бу yerдә 400гә якын бала белем ала. Ул авылдашларына түгел, күршедәге Пенза өлкәсенә дә ярдәм кулы сузарга җаен таба. Мин Кузнецкий районда хәзер булышам, бу Кузнецкий районга хирургическое отделение ясарга. Меня коллективно обратились депутаты Кузнецкого городского отдела, халык обратился, и Национальный комитет общественного контроля, хазар через администрацию президента решает вопрос
о строительстве, наконец-то, строительство хирургического отделения города Кузнецка. Матур булса да торган җир сагындыра туган ил дип юктан гына әйтмәгәннәрдер. Яшең олыгая барган сайын туган авыл, туган нигез, авыл урамнары тагын да сагындыра икән ди ул. Шул крыльцо мәңгелек инде. Борын заманский шул крыльцога утырып, без үмере буе шунда сөйләшеп торабыз. Әниләр, әтләр чыга иде, алар юк инде. Озмакта урыннары булсын. И шуннан чыгып, шул урамнан школга йөри идек. Монда даже үзенең шул койдагы сывың да бик тәмле. Бик хочется шул даже суны да килеп, туйганчы шул нидән шул чишмәдән içәргә часы килә. Бик тәмле. Инде Әти-әниләре вафат булса да, алар яшәгән. Үзләре туып үскән йортны сүтәргә куллары күтәрелмәгән. Сүткәч бетте уже. Прошлое китабы его инчатарга. Керәм, кева кылам янда, җомга килгәндә. Абылар киләч кәрәй булып сөйләшеп торабыз, искә төшерәбез. Әти-әнине дә. Ул безнең йортыбыз, ул җыя һәрбер семьяны, һәрбер туганнарны без онытмыйбыз беркемне дә. Бу якларда шундый гадәт, чит авылдан иләнмиләр, чит якларга кияүгә дә китмиләр. Тырыш, уңган кыз авылда кала. Мансур да моннан 37 ел элек авылдашын аиләгә өйләнә. Минем егетләрем күп иде, но Мансур шикеллеләр юк иде инде. Беләсең, үзең беләсең да, бик матур, статный, сүзгә бай иде, сүзгә бик бай иде. Әни мәтәйде бу җинне дә угавар итте. Тигел сине дия иде. Да, шундый иде. Вот канасы. Яраттылар әтием дә, әнием дә бик ошады. Яхшы семьядан, бабасы бик знаменитый, аны Касяет бабай. Өмердән өмере килә. Әтисе, әнисе бик яхшы почтенный семья. Нак итеп күрешүеннән генә түгел, хәтта атлап йөрүшеннән дә күренеп тора. Бу әйткән сүзендә торучы, суккан җирдән үзәргә яратучы кеше. Яңа китабын авылдашларына тәкъдим итү кичәсендә дә бу хакта әйтүчеләр байтак булды. Өлкән мөфти Сәүбән хәзрәт Мансур Рауил улын зак еллар дәвамында мәчетләр төзелешенә, туган авылына ярдәм итеп яшәгәнлеге өчен мөфтиятның алып бүләге, ислам динен үстерүгә керткән казанышлары өчен медале белән бүләкләде. Кешеләр һәм язмышлар китабы Мансур Юсуповның туган авылы тарихына багышлап язылган икенче китабы. Исеменнән күренгәнчә, монсын ул кешеләр язмышы аша зур ширекле тарихын чагылдырган. Китапка исемнәре кергән, авыл үсешенә, аның яшәеше өчен хезмәт итүчеләргә автор китапларын һәм рәхмәт хатларын бүләкләрендә тапшырды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Уралда халык кул эшләре сәнгате милләтебезнең үсешенә уңай йогынты ясый. Бай мирасыбызны, хәзинәләребезне, традицияләребезне саклауда мөһим роль уйный. Данлыклы Әрәкәй авылында урнашкан туган як тарихы музеенда гына 5000-нән артык борынгы әйберләр күрсәтелгән. Шуларның кайберләре 12нче гасырга карый. Быел музейга 20 ел тула. Әрәкәйлеләр аны зурлап үткәрергә ниятли. Свердлов өлкәсе Түбән Серга районындагы Әрәкәй авылы табигатьтә ял итәргә яратучыларга яхшы таныш. Биредә Болан инешләре дип аталучы табигать паркының Әрәкәй мәгарәләре үзәне исемле маршруты уза. Туристларны монда матур табигать, Серга елгасының мәхәббәт ярлары җәлеп итә. Авыл халкының тормыш көнкүреше белән кызыксынучыларга җирле туган як тарихы музееның ишекләре һәрвакыт ачык. Экспозицияләр Әрәкәй авылының милли-мәдәни комплексында фойе, коридор һәм берничә бүлмәдә урын алган. Бу фотоархив, борынгы кул эшләнмәләре. Җирле династияләр авылның данлыклы кешеләренә багышланган бүлек тә бар. Татар костюмнарыннан тыш әрәкәйлеләр тамбурлы чигү эшләнмәләрен дә тәкъдим итәләр. Бүгенге көндә безнең музеебызда 5000-нән артык саклану әйберләре бар. Аларның тарихлары бик кызык. Алар күбесе, һәрберсе безнең авыл белән бәйле, авылдашларыбыз белән бәйле. Монда итәргә 12нче гасырдагы әйберләр дә бар, 17нче, 16нчы гасырдагы әйберләр бар, 18нче, 19нчы гасырның әйберләре дә бар. Һәм инде киң кулланган менә 20нче гасырның әйберләре бик күп. Фотоархивлар күп, этнографик материал бик күп. Монда кул эшләре һәм инде авыл җиһазларында кирәкле әйберләр, безнең авылдашларыбыз кулы белән ясалган әйберләр. Милли-мәдәни комплекс директоры әйтүенчә, башта экспонатларны җыю, туплау эше оештырылган. Әлеге комплекста аерым бина да юк иде. Иң мөһиме җирле үзенчәлекне саклау идеясе булды ди ул. Шулай да төп сәбәп Әрәкәй фольклор җыр һәм бию ансамбленең юбилее булган. Уралның халык коллективы бөтен Россиягә таныш. Ул беренче җитәкчеләренең исемен йөртә. Сәрдәрья дип атала.
1998 елда Сырдария җыр һәм бензин 40 еллык юбилейны драмагатта без тарихи чыганакларга әйләнеп кайттык. Киресенчә, бик күп документлар, дипломнар, фоторәсемнәр һәм инде фольклор этнографик костюмнар һәм төрле әйберләрне казына башладык, эзли башладык, таба башладык күргәзмә ясар өчен. Һәм менә шушы уй, фикер инде ул шу ансамбльнең юбилее узганнан соң инде туды. Ник безгә шундый байлыгыбызны саклап калмаска һәм киләсе буыннарга күрсәтмәскә диген. Свердлау өлкәсе Түбән Серга районының Әрәкәй авылы инде 12-нче гасырда ук искә алына. Моның дәлилләре дә бар. Биредә 6 төп нәсел: Гафаровлар, Гобаевлар, Хакимовлар, Нигъмәтовлар, Әрәкәевлар, Субанголовлар булган. Аларның нәсел дәвамчылары шәҗәрә агачын төзү буенча бик зур тикшеренү эшләре алып барганнар. Татар кешесе, мусульман кешесе үзенең төп тамырларын 7 буынга хәтле белергә тиеш. Монда безнең багышта 14 буын. Менә бик кызыклы нәрсә ул. Безнең монда картайбыз, ул Бәйхәмеш Тархан 1690 елдан башлап килә. Ул 17-нче гасырдан башлап. Дөрес әйткәндә, бу шәҗәрәләрдә бөтен авыл халкы монда бер тамырга нигезләнеп килә икән. Шушы авылда туып үскән кешеләр инде Россиянең башка төбәкләрендә, дөньяның төрле илләрендә гомер кичерәләр. Әрәкәйгә кайта калсалар, музейга керми китмиләр. Бу музейга беренчелек килеп сыктым. Шу хәтле бик әйбәт эшләнгән. Бүтән экспозицияларны карадым, шу хәтле интересный. Рәхмәт салаватка, әтиемнең полкасы бар, почетный железнодорожник әтием. Картаемны күрдем. Алла бирсә, балаларымны алып килеп, внукларымны бу алага китереп, шушы тарихларымны, авылның историясын сөйләп күрсәтәсем килә. Музей оештырып җибәргәнче Әрәкәйлеләр Свердлау өлкә туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре белән дә төрле сөйләшүләр алып баралар, киңәшләшәләр. Галимнәр, этнографлар, туган як тарихын өйрәнүчеләр белән төбәкнең татар авылларында экспедицияләрдә булалар. Ә музейга килсәк, бүген биредә һәр экспонатны тотып, күргәзмәдәге киемнәрне киеп карарга була. Күңелле шул ук вакытта кызыклы ял эзләп чит илгә генә барырга димәгән. Аны үзебездә дә табып була. Туган якның әкияти табигате, халкыбызның мәдәни байлыгы һәркемне гаҗәпкә калдырырлык. Гөлия Садыкова, Альфия Габдишева, Татарлар, Әрәкәй авылы, Свердлау өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә. Оренбург өлкәсенең Бәшир авылында шәҗәрә бәйрәме узды. Биюдә генә, җырлауда гына, сикерүдә генә түгел, әмма үзеңнең тамырыңа шундый зур дәрәҗәдә әһәмият биргән кешеләр бар икән. Төмән өлкәсенең борынгы Кыштырлы авылы тарихы белән таныштырырбыз. 1985 елның записи буенча минең архивтан караган, где-то 120 булган. Анда без бер-ике генә бала булмаган куй, балалар 8 булганнар. Илен белмәгән игелексез, халкын белмәгән холыксыз, нәселен белмәгән нәсәпсез дигән халкыбыз. 7 буын бабаларына кадәр табып, зур нәсел агачларын ясатучы Мәхмүтовлар шәҗәрә бәйрәмен 5 ел рәттән оештыра. Оренбург өлкәсенең Ташлар районына караган Бәшир авылы өлкәдә беренчеләрдән булып нәсел бәйрәмен үткәрә башлый. Авылдан бик күп танылган шәхесләр, галимнәр, укытучылар, фән докторлары һәм кандидатлары, табиблар, артистлар чыккан. Шәҗәрә бәйрәмен үткәрүнең максаты нидә? Әлеге сорауларга җавапны Фирүзә Әбсәләмова эзләде. До 5 колен мен информация җыйдым. Моның дата. Бу әнинең әниләре. Юк. Әниләрнеке алып өлгермәдем. Бу менә бабам сугыштан соң менә бер күзле кайткан. Марсель Рахматуллин, Оренбург татар дәүләт драма театры артисты. Шәҗәрәсен 5нче буынга кадәр төзи. Киләчәктә бу исемлектә әнисенең туганнары да өстәләчәк. 1800 еллардан башлап, бабамның әтисеннән башлап, Фәзли Әхмәт бабайдан
Шул менә хәзерге көнгә кадәр 5 буын информация җыйдык. Марсельны авылның киләчәге, онда яшьләрнең аз калуы борчый. Авылыбызны яшәтергә кирәк. Юллар булсын, мәктәпләрне япмасыннар, бала-чага булсын, эш булсын. Эш булса, яшьләр дә китмей. Эш булмаганлыктан яшьләр шәһәргә китә. Авылда без бишек җыры ишетәбез. Авылда без манарада азан ишетәбез. Туган телен өйрәнәбез әти-әнидән. Шуңа күрә авылны яшәтергә кирәк. Бай шәҗәрәсе булган Махмутовлар әлеге нәсел агачын фотосурәтләр белән дә тулыландыра. 96 яшында үлде әбиебез бар. Аның менә 4 малайы да монда карточкада бар. Аннан соң әтием белән әнием монда бар. Махмутовлар ыруы 17-нче гасырдан башлана. 7 бабаларының ташлары зиратта саклана. Исемнәрен язып яңартып торалар. Хәсән Махмутов белгечлеге буенча агроном, данлыклы нәсел шәҗәрәсен төзегән туганнарының дәвамчысы. Шәхесләр арасында Казакстан һәм Оренбург җирлегендә хезмәт куючы танылган галимнәр бихисап. Милләттәшебез 5 ел элек эшкә алынганда бу исемлектә 300 кеше була. Разил Валиев әйтмешли, шәҗәрә ул үткәннәрдән бүгенгә тәрәзә. Һәр халыкта, һәр вакытта шәҗәрәдә дәрәҗә. Мен җыя үстердем бу шәҗәрәне 750 кешегә. 12 токым билгеле хәзер безнең шәҗәрәдә. Махмутовларның нәсел агачы архив материалларыннан, туганнар истәлекләреннән җыела. Махмутов Равил Давыт угылы башыл шәҗәрәне зурайтты. Белә алдыгызда бик мотор итеп ясады. Алай гына да түгел. Хәзер ул Равил әвәлеге кешеләр, борынгы кешеләрнең фотокарточкаларын җыеп, фотовыставка ясады. Халык килеп карыйлар үзләренең туганнарын. Ул бигрәк тә яшьләргә кирәк. Бәшир авылы борынгы саваллардан санала. Аңа 1794 елда Бәшир Килметов гаиләсе туганнары белән хәзерге Татарстанның бу аякларыннан килеп урнаша. Бүген 200дән артык халкы булган Саф Татар авылы кыенлыклар кичерә. Шәҗәрә бәйрәмен үткәрүнең максаты да ул авылның проблемаларына игътибар юнәлтү. Татар мәктәбе бар иде, ул ябылды. Балалар бакчасы юк. Библиотекабызның инде китапханәбез белән кичкенә иде, аны да яптылар. Клубканың бер угылына гына куйдылар. Бәресе дә ябылып бара, бөтенесе яшьләр китеп бара. Нәсел бәйрәмнәрен ясыйбыз, чөнки бөтенләй югалып калмасын, авылыбызны без инде күрсеннәр, безнең татар Бәширебезне яши, Бәширебез әле әлгә хәтле тора. Бердән-бер Бәшир кызлары коллективы Элка Сабан туйларында чыгыш ясаса, бүген алар авылдашларын сәламләде. 2001 елдан инде постоянно йөрибез, балаларыбыз елда алышып тора инде. Үсеп торалар, китеп баралар. Хәерле көн, мөхтәрәм милләттәшләр. Ассаламу алейкум, хөрмәтле кунаклар. Тантананың мәдәни илешенә ям истәүчедә Татар Каргалы мәдәният йортының талантлы хәвәскәрләре булды. Кунакларның биючеләр төркеме белән бергә вокаль ансамбле дә чыгыш ясады. Авыл янындагы имәнлек мәйданы исә Сабантуй аланы кебек. Бәйрәм үзе дә Сабантуй рәвешендә оештырылган иде. Сокма районыннан килгән Татар Каргалысы вәкилләре тәҗрибә туплап кына калмады. Алар шәҗәрә ясау усуллары белән дә уртаклашты. Мөнирә Ядгарова бу эшкә 13 ел элек алына. Әлеге хезмәтнең озынлыгы да берничә метрга җитә. Тик ул архивларда эшләми, ә мәгълүматны әби-бабайлар истәлегеннән җыя. 3 елдан соң исемлекнең саны 500-гә тула. 2008 елны 482 кеше җынадым, туплап ясадым. Менә шушындый шәҗәрә айттым. Аннан соң инде менә 10 ел эчендә яңадан 376 кеше җынап, 862 кешене туплап үзебезнең туганнарны тауып, шулай ясап куйдым инде шәҗәрә. Халыкны дуслаштырса икән, халыкка шушындый дәрт бирсә икән, халыкның ни үзенең төп тамырына карарга өйрәтсә икән дигән уй туды менә бу кичәдә. Шулай итеп яшибез бит инде. Биюдә генә, җырлауда гына, сикерүдә генә түгел, әмма үзеңнең тамырыңа шундый зур дәрәҗәдә әһәмият биргән кешеләр бар икән. Махмутовлар нәселе киләчәктә шәҗәрә ясау белән генә чикләнмичә үз чишмәләрен төзекләндерүне дә планлаштыра. Оренбургтан Фируза Абсалямова, Татарлар. Кеш урыны
Кышкы Торна, Бойлар саласы. Төмән өлкәсендә урнашкан Кыштырлы авылының атамасы барлыкка килү буенча төрле фикерләр бар. Бүген Сибир урманнарындагы татар авылларындагы йортлар югала бара, әмма нәсел дәвамчылары тарихларын саклау өчен бар көчләрен куя. Кыштырлы авылының үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге турында җирле хәбәрчеләребез әзерләгән видео язмада. Мен в детстве слышал разговоры, были вот какой-то зверек был. Раньше его Кыш называли. Из него охотники тут в деревне жили, из него шубу шили. Кайбер фикерләр буенча Кыштырлы авылының атамасы Кыш урыны дип тәрҗемә ителә. Тел белгечләре Кышкы Торна дигән тагын бер вариант тәкъдим итә. Халыкта исә бөтенләй башка фикер йөри. Имеш Кыштырлының борынгы йортларында бай Сибир татар халкы яшәгән. Мы не были богатыми, не видели, не знаем. С маминой стороны дедушка, он был, конечно, богатый. Он же занимался торговлей, Кусис Бабайбисның и свои магазины. Авылның барлыкка килү тарихы сакланмаган, Төмән өлкәсенең картасыннан да юкка чыгарга мөмкин иде ул. 20нче гасырның 70нче еллары ахырында Кыштырлы авылының 350 кешесеннән бары тик берничә өлкән буын вәкиле калган булган. Еллар узгач, абыйлы сеңелле Ильяс Аминов белән Гөлсем Булатова үз туган якларына кайталар. Шунысы кызык, алар борынгы Куванай нәселеннән Куванай Азанов йортларга нигез салучыларның берсе. Аның малайы Мухаммад Яр. Менә Мухаммад Яр, Мухаммад Амин. 1851 елны туган, 1940 елны үлгән. Мухаммад Яров, Мухаммад Аминның малайлары менә монда барсы да. Менә күп малар 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 кеше. Кыштырлы халкын 18нче гасыр ахырында Черноярскидан күчеп килүчеләр тәшкил итә. Гөлсем Булатова 7 буын Әминовлар шәҗәрәсен төзегән. Куванай Азонов исеме Тубыл архивында сакланган, әлеге шәхестән нәсел башланган. Мухаммад Ханафи минем әтимнең әтисе була менә бунда. Мухаммад Нәбинең малайлары инде менә без Гөлсем, Асаф, Инсаф, Ильяс, Гөлсем, Гөлнур, Гөлүсә, Флора. Менә без 7 малай, 7 бала. Кыштырлы халкы хуҗалыкның терлекләрне симертү бүлегендә хезмәт куйган, сөт фермасы булган, мал асрап, авыл шәһәрләрне ризык белән тәэмин иткән. 50нче елларда Кыштырлы хуҗалыгын күрше Княжево совхозы белән берләштерәләр. Бу аның таркалуына китергән. Башта Кыштырлы авылында урта, соңрак башлангыч мәктәпне япканнар. Әминовлар гаиләсе шәһәргә күчеп китә. Мы уехали вообще, почти забыли про свою деревню, представляете? 90нчы елларда Кыштырлы җирлеген бакчачыларга тапшыра башлаганнар. Гөлсем Булатова туганнары белән бергә форсаттан файдаланып биредә төпләнә. Әтияниләрнең өйләре менә без торган җирдә утырган өй, бик зур өй булган, күңелле өй булган. Ташландык җирләргә кайтканнар, яңа баштан җир салганнар, җир эшкәрткәннәр, аларга элекеге авылдашлары да кушылган. Ягодки, ведро мы уже собрали. Һәр җомга саен Гөлсем Булатова җомга намазына бара. Бу юлдан бала чагында башлангыч мәктәпкә йөргән ул. Дәресләре татар телендә булган, соңгы чыгарылыш алар. Дәрестә 2шәр сыйныф утыра идек. Математикадан мәсьәләләр шишеп, Муса Җәлил шигырьләрен укыганыбыз әле дә истә ди ул. Начали читать, алар җыйнап аналарны, балаларны кырга кудылар. Шул стихотворение әлегә хәтле наизусть знаю, Муса Җәлилнең шул хәтле яратам шул стихотворениене. Каждый вакыт ел сайын День Победы да, бессмертный полк да булган чакта. Мәктәп мәчет бинасында урнашкан. Архивка күз салсак, аны 1790нчы елларда салганнар. Мәчет каршында мәдрәсәдә эшләгән. Дини белемнәр белән бергә соңрак дөньяви белемнәр дә бирә башлаганнар. Имам Ришат Аминов Совет заманасында Кыштырлы мәктәбендә 7нче сыйныфка кадәр укыган. Авылыбыз зур булган, по тем записям, 1985 елның записи буенча минем архивтан карагайдым, где-то 120 тор булган. Анда без бер-ике генә бала булмаган кой, балалар 8-10 булганнар. Имам Ришат Аминов Россия Ислам университетын тәмамлап кайта. 1 ел элек Кыштырлы халкы мәчетне яңарта, җомга намазлары да укыла башлый.
мәчеткә йөриләр кеше, йөриләр да, менә авыллар үзебезнең йөри. Менә соседний авыл, конечно, анда безнең татарларыбыз тоже бар. Алар килеп чыга, чумка намазга буларын чыгарам. Үзебезнең авыллар үткәрәбез намазларын. Ну, бака турыстан әйткәндә бөтен сөйрә алмайды әле. Бөтен сөйрә алмайды. Нимә көтә стучаться. Зарланырга да сәбәп юк ди имам. Бүген Кыштырлыда 10 кеше яши, 35-е рәсми теркәлгән. Җәй көннәрендә халык күбәя 50-гә җитә. Роза Зиятуллина, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Тапшыруыбызны Лерон Фазлыевның шигырь юллары белән төгәллибез. Дуслык хисе безнең каныбызда, ана теле исә йөрәктә. Халкым белән ихлас горурланам, акылы аның мәңге зирәккә. Сау булыгыз.